Birinci Республика Башкорт гимназиясы. Ул бүген 50 еллык юбилейын билдәләй. Ниса буатлар буе газап чиккәнен, ниса буатлар буе үзенең азатлыгы, үзенең ирке өчен көрәшкәнен белергә кирәк, бигрәк тә яшьләргә. Хәзерге яшь буын безнең халыкты тергезә, артабан үстереп алып китә торган буын. Гимназияла булып үткән очрашуларның берендә Хуйд халкыбызның 1000 еллык үткәне һәм бүгенгеһе хакында барды. Гимназияның ни бары ярты буатка хыйган үз тарихына күз халгак. Егерменче буат башы, октябрь борылышы, граждандар хугышы, 21 елгы котыз кысаслык былай да аз ханлы башкорт милләтен яртылаш тиерлек кәмүгә килтерде. Культура революцияһы һәм колхозлашу елдарында халык яңа рухи һәм матди югалтуларга тарыны. Сталин шәхес культы репрессиялары башкорт иленең иң талантлы улдарын һәм кыздарын сүпләп һәлак итте. Ил аз ялангас, етем балалар менән тулды. Бөек ватан һугышы башлангас, Башкортстан үз исәбенә атлы дивизия тупланы. Йөдерләгән завод-фабрикаларды, миллионлаган касактарды куенына алды. Һәм тагыла гаилә һайын хугыш етемнәре. Халыктың киләсәген уйлаган кешеләр Өфелә башкорт балалары өчен мәктәп, артабан интернат асуды юллай башлай. Уларның береһе Башкортстан халык мәгарифе халык комиссары Сәгыйть Алибаев була. РСФСР халык комиссариаты советының 1944 елның 25 мартындагы 291 карары нигезендә Өфенең 9 башкорт мәктәбе янында башкорт балалары өчен интернат төзелә. Ул дәүләт тарафынан тулы тәэмин ителгән 200 балалык пансион була. Тәүге елларда бу мәктәптә Өфе балалары гына укыга, 44 елдан башлап төрле районнардан аталары фронтта һәлак булган балалар килә башлай. Был дәврдә мәктәпкә Кәли Сәйит улы Тереголов, унан һуң Юзефа Матвеевна Әшрәпова итәкчелек итә. Мин башкорт мәктәбенең тарихын 4 усырга бүлеп караймын. Менә беренче усыр ул 37 елдан, асылган елыннан 44 елга тиклем. Башкорт мәктәбе тәүге башкорт балалар, Өфеләге башкорт балалары өчен 1937 елны төзелә. Беренче директоры булып 37 елдан мәктәпте асылган көненнән Султанов агай эшләй. Талантлы башкорт мәктәбе булдырга теләгән, яны тәне белән бурсылган кешеләрне туплай. Менә мин башкорт мәктәбен оештыручылар исәбеннән хәзер мәрхүм инде Халима апай Курбанаеваны әйтер инем. Ул мәктәпләрдә йөреп, балаларны йынап, беренче
алар класстарга айырып, класс итеп мәктәп итеп оештыруда бик күп көз түккән кеше ул Галим апай. Шушы вакытта бик күп көз түккән мәктәпкә Әминә Әхмәрова була, рус теле укытучысы. Корбанаева апа башлангыч мәктәптәрдә эшләй. Был Әминә Әхмәрова рус теле укыта. Яннан 2нче елдан ул завуч булып эшләй. Султанов хуш калына. Ул сугыштан исән кайта, яраланып, кан түгеп, яңадан үзенең аскан мәктәбенә, яраткан мәктәбенә кире кайта. Күп көз түккән. Бик искә алып, зур рәхмәт әйтергә тиешлебез бул Султанов агайга. 44нче елдан бөтен районнардан, бигрәк тә алыс районнардан аталары фронтта, ватан хугышында һәлак булган балаларны йынай башлайлар. Менә ошо сырларда миңа эште башларга туры килде. Мин эшләргә килгән вакытта мәктәпкә бик насар хәлдә иде, бик фәкыйрь. Учительскийдә бер өстәл бар иде, бер табуретка бар иде. Укыту эшләре тоже бик түбән иде. Шуңа күрә мин хыдганып завуч буларак мәктәпкә эшкә сумдым. Интернатты юлга алусы, аны тәртипкә килтерүсе, аның экономика ягын, укыту, балаларды дәресләргә хәзерләү ягын, мәктәптән эшләрне оештыруда бик зур аның директоры Юзефа Матвеевна Ашарапованың. Нот кереге ул фагай бик уңай, бик белемле, историк, бик яйлы, балаларны бик яраткан, мәктәптә бик яраткан. Без аның белән бик килешеп, бик күп эшләр эшләдек. Беренче нәүбәттә без аның белән энергияле, яшь, белемле балалар белән эшләргә яраткан коллектив тупланык. Менә мин шушы укытучылар исәбенә башкорт теле укытучысы Нәфисә Илһамованы, һоңрак Мәрьям Гималованы, онан Ләйли Вагапованы, онан та һоңрак менә 49нчы елны килде Зайлалова башка теле укытучысы бит инде. Онан тагы һоңрак Фәрзәнә Абдуллиналар эшләнеләр. Башкорт теле буенча бик күп матур, яхшы эш калдырган кешеләр бик күп булды да. Менә мин беренче нәүбәттә әйтер идем Мәрьям Гималованы. Ул үзе бит инде әдәбиятты шул хәтле матур белгән, шул хәтле өйгән, балаларга шушы әдәбиятка карата булган үзенең яратуын биреп, күп балаларды алдагы юлга, алдагы тормыштарына юл бирә алган кеше. Ул вакытта авыр еллар, хугыш-хугытан соңгы еллар. Балалар, аларның әсәйләре зур өмет белән китерә торган балаларды. Ышанып, безнең бит беренче еллардан ук мәктәптең максаты ерле халыктан милли кадрдар әзерләү, милли, гакыллы, белемле, интеллигенция әзерләү. Тәү башта мәктәп хәзерге Чернышевский урамындагы 17нче мәктәп бинаһында, адак Социалистик урамындагы 7нче йортта, һуңгарак Красин урамындагы 33нче йортта урынлаша. Был күсенеп йөрүдәр укыту эшләренә нык-масаулаһа, яшь дәртле коллектив башкорт балаларына белем бирүдән башканы белмәй эшләй бирә. Укытучылар мәктәп-интернаттың төп традицияларын яхшы уку, югары белем алырга омтылу, уйдара тугандарса якын булуды тәрбияләргә тырыша. Бүген дә ветеран укытучылар мәктәп-интернат һәм укучылары менән горурланып яшәй. 1956 елда яңа типтагы уку йортлары, мәктәп-интернаттар төзү турысында хөкүмәт карары чыга. Башкорт АСР халык мәгарифе министры Фатима Хәмид кызы Мустафина кул куйган приказ нигезендә
1956 елдің 11 августынан интернатлы 9 башқұрт мәктәбі 1 ханлы республика башқұрт мәктәб интернаты етіп өзгәртелә. Директоры етіп Исмағил Мөхәммәд улы Ғафаров билдәләнә. Мәктәп интернатларды асу біздің республикасын бик кәрәгені. Біздің Башқұртстан үшін характерлы башқұрт мәктәптері ауылда. Ауылдар бик көбі уақ, башлангыч мәктәптәр генә. Бөтә мәктәптердің почти яртысы башлангыч мәктәпләр, 8 еллык, 10 еллык мәктәпләр юк. Шуңа күрә анан ауыл мәктәпләре җитмәһә, материальная база, насар, помещениялары, технический средстволар булмаһа, кадрлары, укытучыларның югары белемле халыклар кала мәктәпләрне. Шуңа күрә был мәктәп, интернат бик кирәк ине. Шуңа күрә интернатның безнең 22 мәктәп, интернат яңы зданиялар төзеп, комплекс итеп төзедек. Менә шуларның бере беренче школа-интернат. Йорт комплексы, общежитиялар бар инде, столовыйлар, учебный зданиялар бар, комплексы школа-интернат беренче 600 балага. Шунда бүтән районнардан, бергәтә алыс районнардан балалар китереп тутырдык һәм мондагы буңа кадәр булган нидән 9 мәктәп башкорт мәктәбе авыл балаларын да ине ул балаларны тоже монда китереп куштык инде күсердек. Шулай итеп менә беренче школа, мәктәп, интернат, хәзерге гимназия 1956-57 елда был ошо зданиялар яшәй башланы. Был дәвр 5 ел. 1956-60 еллар интернат мәктәптің барлыкка килүе, аякка басуы балиг булу дәвре. Күп уңайлыктар кешерергә, кыйынлыктар кешерергә туры килде. Шулай да мына кабинеттар, мастерскойлар эшләү. Унан һуң мына фәнни зәрләнү авыл хуҗалыгы институтының тәҗрибә хуҗалыгында без ял лагере корып, шунда бик әйбәт фәнни нигездә авыл хуҗалыгы тәҗрибәле эшләр күрделәр. Унан һуң йырчылар, биючеләр, хурачылар ансамбле төзү. Зур кыйынлыкларга карамастан шул кыйынлыктарда еңеп чыккан коллектив тәмин мәктәп интернатка юл ачысы урысча әйткәндә первопроходцы, гвардейцы дип атар инем. Улар арасында мәсәлән менә безнең завучлар Ахтамова София Кудусовна, оның Тахирова бик агабасыны булды. Унан һуң математика, физика укытучылары шул Ахтамова белән Тахирова, рус теле укытучылары Галимова, Нигъмәтуллина, әшә теле укытучылары Вахапова, Хасанова, Зайлалова, өлкән тәрбиясе мәрхүм Мөхәммәдҗанов, Кашиф Фатихович, кызлар ягында менә ни булды инде Рәхмәтуллина, Наилә һәм башкалар. интернат школаларда 23 жыл эшләп киттем. Без башта детдомда, детдом балалар белән райондан җыелган етим, тере етим балаларды җыеп алып, шунда эшләнек белән дә социалистик урамы 5нче ханлы йортта. Шуннан йөрейник Красина урамына. Ул вакытта 9нчы ханлы мәктәбенә. Шуннан күстек без монда башлангыч класс белән, мин күстем монда интернатка.
Тегенде вакытта безнең тормыш бик авыр ине. Йорт та бик бәләкәй ине, йөрүе лә кыен ине. Теделешеп бара инек, теделешеп кайта инек. Монда килгәс, торабыз бит инде, торган җиребез якын. Монда бөтенләй безгә икенче тормыш булды. Еңеләйде беразга. Ну шулай да башта монда ла кыен ине. Чөнки юына торган урыныбыз юк ине. Ялгашта балаларды юындыра инек, шунда башларын юа инек, киемнәрен шунда юа инек. Дәрестә әзерләргә кирәк. Ул вакытта әле кино аламында күрһәтелмәй инек, кинога йөри инек шәһәргә. Шулай итеп, төрле вакытларда үткәрергә туры килде. Интернатка килдем 46 елда. Интернат белән мин бергә үстем, үдем. Миңа эшләве интернатта бик охшап китте, шуңар күрә мин башка бер мәктәпкә күз турында уйламаным. Чөнки миңа башкорт балаларының рус теленә мөгаләмәһе охшана. Мин рус теле укытучысы булып килдем. Уларның тырышлыгы, аларның белергә теләүдәре, улар көн һайын 10-15-шәр, 20-шәр һүз ятлый торганнар. 40-50 елларда уларның һүзлек запастары әз була торган. Уларның шушындай укуга дәртләрен күреп, мин улар менән дәрестән тыш бик күп эшләйнем. Түңәрәктәр алып бара инем мин, драматический түңәрәктәр, бию түңәрәкләре. Оннан просто калып, улар белән мин күңелле, үдемә охшаган китаптар укый торгайным. Шигырьләр, тәсвирле уку дәресләре үткәрә торгайным. Дәресләрдә мин менә шул тасвирлы укуга бик зур әһәмият биргәнмендер. Минем 13-тән ашу укусым артист булды. Башкорт балаларының сәнгатькә бик тиз сәнгать аша мөмкин җәлеп итәргә мөмкинлеген белгәч, мин дәрестә бик күп сәнгать әсәрләре куллана торгайным. Музыка, санлы сәнгать әсәрләре, телдә развитие речи уроки дип аталалар инде улар бездә. Менә шулай итеп 50 ел почти үтеп тә китте. Мәктәп-интернатты тамамлаусылар арасында композитор, артист һөнәрен һайлагандар байтак. Улар Илшат Юмагулов, Рамазан Янбәков, Фирдәүс Нафикова, Мәҗит Алкин, Бәхти Гайсин, Зәйтүнә Газизова, Әхәт Фәсхетдинов, Айрат Кубагушев, Альберт Иманбаев, Риф Габитов һәм башкалар. Килгән чакта хатта таблица умножениене белмәгән балалардан килеп 5-нче класстан 7-нче класста экзамен биргән чакта мин математиканы балалар 300 бирә торганнар экзамен. Шуннан бер мәртәбә 3
алмайынса оқу аларда, например, Марат Юлбарисов классана, мисал етіп, Эрнслар оқыған, Эрнст Юлбарисовлар, Фәнис Исхаковлар оқыған классларана. Шулар экзамен берген сақтап, аларда принципіне шундай. Экзамента үш алырға не может минем класста оқыған балалар. Сынапта, даже мен хатырымдалі Ленин районағынан келіп экзаменларға кішілер ұтыра тұрғайны. Мүмкін мекен ел математиканан үшті алмайынса экзамен беріге деп. Детдом шартында, ғымымен әгерді алар бәләкәстен интернатта яшайлар екен, ол условияларда аларды тұрмыштың бүтін сірлеріне, бүтін ақса есәпләулеріне, аны тұтына білу есәпләулеріне бұл шартларда үйрету еңіл түгіл. Аны хуңнан аларды тұрмыш үйреті. Мен мұна өзім оқытып сығарған балалардан бір-екі сәуді сұраттым, конечно, көтеріл алмағанларын. Но, әгер сразу институтқа кіріп кетмәлер, мен ұшылай қойайыным. Дипломығызды көрсәтәһегез. Мына шул сақтағына мен риза болам. Шуның үшін бір неше еллар өткеннен, сразу оқымағалар, бір 10 ел, хатта 15 елдан honda диплом білән келіп, исәнләшіп кеткен балалар болды. Мына юғары білімге антылу, юғары білім алу, мына шул, даже бір уақыт болды битендігі производствоға кету, шул сақта мен бек ғала әләттім нелер. Разве біздің бір әмнәп бұны олайтып, өстірген, сүпләп ейіп өстірген балаларды, разве можно анда заводқа чернорабочий етіп ебәрге? Бұлар бит әзірленгенлер бүтінне екінші діші болырға. Беренсе мәктәп интернатта сын мәгънәһендә үз эшенең маһире булган математиктар эшләне. 60-нчы елларда ук төгәл фәннәрне тәрән укыту яйга һалынды. Зифа Нурый кызы Уразымбетова, Мәйсәрә Сәләх кызы Әхтәмова, Зифа Куддус кызы Әхтәмова укыткан балалар техник вузларга әзер абитуриенттар ине. Мәктәптә математик класслары оештырылды. Математик классларда талантлы, математика белеменә сәләте югарырак, үстенрәк булган укучылар тәрән программа белән математика үзләштерүгә ирешер дип шундый мәсьәләне куйдык. Алар белән факультатив занятиялар, өстәмә дәресләр, кружоктар, олимпиадалар һәм башкалар. Безнең мәктәп милли культуралы, әдәпле, мәгърифәтле, тәрән белемле кадрлар әзерләүдә бик күп роль зур. Ошы безнең мәктәп нигезендә хәзер гимназия оештырылды. Ошы гимназия, ошы мәсьәләне дәвам итәсәк, тәрән итәсәк, без шунда эшләүебез өчен бик нык горурланабыз, шатланабыз. Бөтен республиканың һәрбер өлкәһендә, менә Өфөнең һәрбер өлкәһендә эшләгән безнең укучылар бик күп. Менә бөтен өлкәләрдә без кадрдар бирә алдык дип исәпләйм элек. Менә хәзер дә шул талаптарга гимназия булгас, бигрәк тә инде ул җавап бирерләр дип уйлайбыз. Без шуңа ышанабыз инде, элекке укытучылар. 60-нчы еллар башы. Мәктәп-интернат тарихында бик мөһим вакыт. Уның материаль базаһын ныгыту усыры. 600 укучыны кабул итерлек 2 ятак уку йорты төзелә. Төхфәт Хәлил улы Аслаев итәкчелек иткән елларда беренче мәктәп-интернат аерылса күтәрелә. Хәтерләсе дускай, япи-яш үсентеләр утырткайнык, сибек кулдар менән. Улар үсте, безнең менән ярышып, гүя һаман сәлам ебәрәләр, безгә бәхетле, шат гомер теләп. Без сүз насихат белән булышмайык. Һәр бер кеше үзен күрһәтә һәм шуның үзенең күрһәткәне буенча тәрбияләнә ине. Минем үземнең ошондай фикерем бар. Бер язмышлы, бер тормышлы, бер максатлы кеше булгас барбыз да
күбебездә башкорт булгас, шулар менә гомумән бөтәһе бергә безне туплагандыр. Туплап гомерлек достар, гомерлек бер-беребезгә таяныс тапкандыр, таяныс иткәндер дип уйлыйм инде. Шуңа менә бүгенге көндә без барыбызны да яратабыз, барыбызның да нисек яшәгәнен, нисек нәмә белән шөгыльләнгәнен беләбез, белешеп торабыз. Кайгыларын да беләбез, шатлыктарын да беләбез. Кайгылары өчен кайгырабыз, шатлыклар өчен нык итеп шатланабыз. Кешеләр безнең мәктәптән беткән кешеләр үсә, яңа югарылыктарга ирешә, күмәкләп барыбыз да шатланабыз, бер-беребезгә хәбәр итәбез. Ул инде нәмәнән килә. Интернат беткән, без инде интернатка дип әйтеп җибәрәбез бит инде. Шул хүз безнең өчен бөтә шул 50 ел укып беткән кешеләр өчен дә бер зур мәгънәле символ булып тора. Әгәр дә интернатка дип әйтһә, без ул кеше өчен бар нәмәне мөмкинсә эшләргә риза, әзербез, эшләргә тырышабыз. 1967-75 елларда беренче мәктәп-интернатка Хөсәйин Хәсән улы Яубасаров җитәкчелек итә. Бұл төрле фәннәр буенча уку кабинетларын яһазландыру, заманча укыту әсбаптары булдыру дәвре. Мин эшләгән елларда интернатта тәрбия эше минең итәбемсә тиешле кимәлдә булды. Балалар турында хәстәрлек зур булды. Интернатта эшләгән тәрбияселәрнең бөтәһе тиерлек, бик хәстәрлек кешеләр булдылар. Аларның араһыннан мин кемдер айруса атап әйтәһем килмәй, бик күп тәрбият эшләнеләр. Бөтәһенә дә зур рәхмәт. Күп укучылар аларны ысынында үзләренең ата-әсәләре белән тиңдәш кешеләр дип исәпләйдәр. Интернат, гимназия, укытучылар коллективын, дирекцияны тагын бер кат юбилей байрамы белән котлайм. Уларга, укытучыларга, тәрбиячеләргә тормышында, эшендә зур уңышлыклар, бәхет теләйм. Иң беренче укытучы өчен иң кирәк нәмәләрдән бере укытучы баланы яхшы белергә тиеш. Уның индивидуаль үзенчәлекләрен өйрәнергә тиеш. Менә шуның өчен мин бұл неге иншалар ядыруға зор игътибар бердім. Инша бик төрле темаларға, кызыклы темаларға, күлкілі темаларға, кызганыч темаларға, кешенең йөрәгенә үтәрдәй темалар биреп, балаларның үзләренә генә беркемгә дә әйтмәгән серләрен белә торгайным. Улар адак үзләре лә шулай көлеп әйтә торганнар. Апай бит әсәребез алып бетердек инде дип. Бұл миңа уларның кайһы якка тормышка нисек караударын, кем булырга теләүдәрен, нимә яратуларын белүгә ярдәм итте. Байтак кына укытучыларда махсус рәвештә әдәбият факультетына, сәнгать институтына әзерләүдә күз уңында тоттым. Һәм менә ошо максатыма мин ирештем дип уйлайм. Минең нименән кәңәш менән әдәбият институтына, әдәбият факультетына инеп, сәнгать институтына инеп укып сыккан һәм хәзерге көндә һәйбәт кенә уңышларга ирешкән укучыларым бар. Һәм улар менән мин горурланам, шатланам. Ничектер үземде бәхетле тоям. Укытучы өчен бөтә укучылар да кадерле. Уның яхшы укыганында, насар укыганында, уртача укыганда барбер яратаһың. Ул шул вакытта гына укытучы булып тора. Уларда аерырга ярамай. Уку бит ул теге ялкаулыктан, уңганлыктан гына килмәй, ул һәрәтлектән, баш эшләүеннән дә килә. Төп өмет ул белем алыр. Балам белем алһын дип китерделәр бит инде. Әллә нисә 100 километрдардан өзенеп, йылкынып дигәндәй, балам белем алһын, укыһын, кеше булһын дип китерделәр. Һәм уны без бөтәбез дә яхшы аңланык. Бұл интернат минең өчен икеләтә, эшләтә, йөрәгемә минең бөтен тормышыма зур дәрт биргән мәктәп итеп исәпләйм. Чөнки мин үзем дә авылда туып үтеп, Салават районында туып үтеп, анда хугыш вакытында укытучылар булмаганлыктан интернатка килеп, 10 класста булһа уку бәхетенә ирештем. Ул вакытта
интернат хәзергә күк түгел ине. Авыр тормыш ул һала хугыштан һуң без бында инеп интернатка инеп укыганыбызга бик тә шарт булдык. Безнең авылдан, Аркавыл авылыннан 15 укучы шул интернатта укый ине. Шул вакытта Рәми Гарипов та ул кисрәк класста, 8 класста укый ине. Менә шулай иттереп без 15 кеше интернатта 1 елда гына 47 елда укып беттек. Алар бөтәһе институтка инеп, төрле авылдың төрле тармагында, районның төрле тармагында, Башкортстанда төрле тармактарда эшләнеләр. Интернатка карата минең дә бик шундай тәрән тойгыларым хәзергә хәтле, һуңгы гомеремә хәтле калыр дип уйлыйм. Шундай ук тойгылар белән укучылар да шундай тойгылар белән яшәйләр дип уйлыйм. Чөнки кайһын гына күрмә, кайһын гына осратма. Улар мине кысаклап алгандай иттереп, яратып шундай каршы алулары ул үзе бер бәхет. Халкыбызның йөрәк моңа курай сәнгатен тергәдәү, яшь курайсыларны үстерүдә беренче мәктәп-интернатта башланды диергә мөмкин. Курайсылар устазы Әдһәм Денислам улы Искужин Башкортстан балаларының курай оешмаһын ачкан кеше. Курайһыз башкорт гаиләһе мәктәбе булырга тиеш түгел ди ул. Әдһәм агайның укучылары Юлай Гайнетдинов, Азат Аетколов һәм башкалар бүген танылган курайсылар. Азат Аетколов өчен тәрбиясеһе Нәсимә Галләм кызы Карипова уйда сәһеләй. Остазы Әдһәм агай үз атаһылай якын булды.
1975-84 елларда беренче мәктәп-интернат директоры вазифаһын Риф Зарип улы Хәмидуллин башкара. Уны укучылар да, укытучылар да үз-үзенә һәм башкаларга талапсан, эшлекле булу өчен хөрмәт итте. Риф Зарип улы укучыларда ла хезмәт һөюсәнлек, җаваплылык тәрбияләүгә ынтылды. Уку кабинетларын заман саен язландыру, кирәкле фәнни-методик әдәбият туплау яйга һалынды. Бигрәк тә туган як тарихын өйрәнүсе яшь эдәрмәннәрнең хәрәкәте киңәелде. Улар Башкортстан буйлап кына түгел, Ырымбур, Силәбе өлкәләренә, батырыбыз Салават Юлаев хөргендә булган Эстонияның Палдиски калаларына сәяхәт итте. Башкортстан табигаты, тарихы, бүгенге икътисади хәле буенча бай йөкмәткеле альбом карталар төзелде. Рәсәй мәктәпләренең аткаданган укытучысы Зөмәрә Вәли кызы Хисматуллина оештырган этнография музее Халык музее исеменә лаек булды. Безнең класстан тыш эшләрдә янландыру ниятем белән шулай үдеш мәкер сәнгать түңәрәкләре белән без җитди шөгыльләндек. Әйтергә кирәк, минеңчә иң кыйммәтлеһе шул, без укытучылар, тәрбиячеләр, мәктәптең башка хезмәткәрләр балалар белән бергә йырлап, биеп, күңел яшәй торган идек. Һәм бу эшләрдә оештыруда айрыса безнең Виля Гыльми кызы Гыбаева, Ким Сәлимҗан улы Ахмадеев, Ирек Минислам улы Тахватуллин, улар күп көч алдылар. Безнең мәктәбебезнең ихатаһы, интернатыбызның ихатаһы якын урамдар, иртә яздан башлап көзгә кырпактар төшкәнче күзнең нурын алып торган сәскәләргә күмелеп утыра торган. Бұл эштә безнең бер кемебездә ситкә калманы. Бигрәк тә бұл эштә тәрбиячеләр, балалар күп салалар инде. Интернет мәктәптә эшләү җиңел түгел, кешеләр әйтүенчә. Ләкин кызыклы ине дип шундай баһа бирәләр. Мин ошо баһа белән канәгатьмен һәм ризамын. Милли рух тәрбияләү беренче урында тора. Шуннан һуң халык ара икенче милләт булган халыктарга дуслык, туганлык тойгыһы тәрбияләү безнең тоже төп проблемалардан бере булып тора. Бында башкорт гимназиясы дип аталса ла, анда тик башкорт балалары гына, башкорт гаиләләреннән генә балалар укымый. Төрле гаиләләрдән балалар укый. Катнаш гаиләләрдә бер 30-40% балалар укый дигән бер дә яңгырышмам. Бер вакытта ла безнең балалар арасында милләт икенче милләткә кырын карау дигән булманы. Безнең мәктәптә күптән эшләрне, озак еллар инде интернациональ дуслык булып эшләнә. Онда безнең төп мәсьәлә булып сит республикалары тиһтерләре белән хаталышу, аралашу, сит ил тиһтерләре белән аралашу була торган. Германия Демократик Республикаһының төрле калаларындагы балалар белән хаталышып, улар безнең мәктәпкә килгәннәре бар. Без балалар белән ГДРга, Галле калаһына барганыбыз бар. Хәзерге көндә сит республика, сит ил тиһтерләре белән аралашу кыенга төште. Шуңа күрә хәзер безнең төп проблема үзебезнең республикаларга халыктар дуслыгын ныгыту, үзебезнең укучыларда башка милләт кешеләренә дуслык тойгыһы тәрбияләү безнең төп бурычыбызның бере булып тора.
Мәктәп-интернаттың тарихын, традицияларын үз укучылары дәвам итә. Үҙе интернатты тамамлаган Ильяс Иштуган улы Угалиев эшләгән дәүрдә 1994-91 елдар заманса биҙәлгән оригиналь проектлы спорт комплексы ҙур теплица ҡалғып сыға. Мин үҙем ошо мәктәптә тыуып үҫкәс, спорт ул культураның бер төрө. Ауыл балаларын культураға ылыҡтырырға, спортка, таҙалыҡҡа, һаулыҡларын һаҡларға өйрәтергә тырыштым инде. Мин аларны рекорд уйыр өсөн генә түгел, тормошҡа ауырлыҡларны еңергә. Балалар белән эшләүем 40 йылдан артты инде. Башҡа интернаттарҙа эшләдем. Шул эшләгән ваҡытта 5 СССР чемпионы әҙерлән, 12 РСФСР чемпионнары. Беренсе һаулыҡ. Урысалап әйткәндә, һаулыҡ бөтөн нәмәнең башы тиләр бит инде. Шуның өсөн мин ғүмер буйына беренсе орында һаулыҡны, икенсе орында белем белән уҡымышлылыҡны ҡуйҙым. Ильяс Иштуган улы Вәлиев уникаль музей кабинеттар ойоштырыу эшен башлай. Башҡортостандың халыҡ шағирҙары Рәшит Нимати, Мостай Кәрим, Рәми Ғарипов ижады буйынса тоташ музей кластар барлыҡҡа килә. Рәми үҙенең бик бөйөк кеше икәнен ул саҡта уҡ күрһәтә белә ине. Күп уҡый ине, күпте белә ине. Яй ғына, һалмаҡ ҡына итеп беҙгә уҡығандарын һөйләп бирә торғайны. Яҙма эштәр ваҡытында ул һәр бер эшен ижад менән, шиғыр менән бөтөрә торғайны. Рәмиҙең ҡушамат исеме бар ине. Беҙҙең арала ул шул күпте белгәне менән, әкрен генә итеп һөйләүе менән айырылып торған өсөн беҙ уны бабай итеп йөрөтә торғайныҡ. Ул ысынлап та бабайға оҡшап тора ине. Беҙ аны үҙе бер дә уға ҡаршы түгел ине. Бабай тип әйтһәк, бигерәк тә иркәләнеп киткән кеүек ине. Беҙ, классташтары, уны онотмайбыҙ. Үҙебеҙҙең балаларыбыҙға Рәми тураһында бик матур итеп һөйләп торабыҙ. 1991 йылдың йәйе Башҡортостан Министрҙар Советы һәм Халыҡ мәғарифы министерствоһы коллегияһы ҡарарҙары менән беренсе мәктәп-интернат беренсе республика башҡорт гимназияһы итеп үҙгәртелде. Был табиғи хәл. Был тормош талабы. Хәҙерге заман уҡыу йорттары алдында бик ҡатмарлы бурыстар ҡуя. Уларҙың иң мөһиме балаларҙың белем кимәлен, уҡытыу һәм тәрбиә эше кимәлен донъя стандарттарына еткереү. Иң беренсеһе кадрҙар мәсьәләһе. Беҙ 1991 йылда уҡытыусыларҙы, бөтә уҡытыусылар коллективын, бөтә педагогик коллективты конкурс нигеҙендә йыйып алдыҡ. Икенсе мәсьәлә гимназияның бөгөн балаларҙың белем кимәлен күтәреүгә, унан һуң уҡытыу эштәренең кимәлен күтәреүгә тағы бер мөмкинселеге бар. Мин бында Өфөнөң юғары уҡыу йорттары менән бәйләнештәрҙе күҙәттем. Беҙ бөгөн юғары уҡыу йорттары менән тығыҙ бәйләнештә эшләйбеҙ. 20-ләгән юғары уҡыу йорты уҡытыусылары бөгөн гимназияла дәрестәр алып бара. Өсөнсө мәсьәлә балаларҙы ҡабул итеү мәсьәләһе. Гимназия, лицей һәм колледждар алар престижлы юғары уҡыу йортонан иҫәпләнәләр. Шуға күрә унда балаларын бирергә теләүсе ата-әсәләр бөгөн бик күп. Шуға беҙҙең балаларҙы һайлап алырға, һәләтләрен һайлап алырға мөмкинселегебеҙ бар.
Гимназия ул халыгыбызның, республикабызның беренче җимеше дип әйтәм мин. Чөнки андайын урыннар, үзебезнең халыгыбызга хезмәт итә торган урыннар республикабызда үкенечкә каршы бик әз. Аллаһ субхана ва тааля һәрбер менә бу изге мәктәпләрне, динебезгә, милләтебезгә хезмәт итә торган мәркәзләрне күбәйтү юлында хезмәт кылган, хәрәкәт кылганнарга Аллаһның да ярдәме булсын. Һәм халыкның ярдәме. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Беренче республика башкорт гимназиясының исем туе. Ул мәктәп-интернатты төрле елларда тамамлаган укучылар өчен тулкынландыргыс һәм тантаналы очрашу кисәһенә үрелде. Исеме менән генә түгел, исеме менән тагыла алга, зуррак уңыштарга өлгәшергә тиешле туган мәктәп язмышы беркемдә лә битараф калдырмады. Мин шуның менән гурурмын һәм бүген бик нык нисектер авыр да, моңһу да, шул шатлыклы ла дип уйлайым. Ошондай зур залда, үз телеңдә, бер мәктәп өчен генә багышланган бүгенге тантана, уш китәрлек тантана һәм бу безнең башкорт халкының еңүе, безнең мәктәптең еңүе, безнең укучыларыбызның еңүе дип табам. Безнең моны укып беткән, ошо мәктәпте, интернатты беткән, ошо гимназияны беткән егеттер, кызлар хәзер төрле җирдә эшләйләр, хозяйственный эшләйләр, хуҗалык эшләрендә җитәкчеләр булып эшләйләр. Шуның өчен мин уйлайм, без интернат беткән менә укучылар, ошо хәзер агайлар, апайлар, бабайлар, уласайлар киләчәктә бу интернатты ошога тиклем үзенең йорт итеп исәпләгән укучылар, укып чыгучылар киләчәктә лә гимназияга үзләренең күп ярдәмен күрсәтер дип уйлайм. Без интернатта укыгандар был мәктәптең үзебезнең телебезгә бик тәрән һөю тәрбияләгәннәр икән. Ул һөю безнең гомергә киткән бит инде, һаман шул һөю дәвам итә. Без интернатты беткәндәрдә ниндәйдер кыюлыкта тәрбияләгәннәр. Чөнки мәктәпте беткәч, без һәрберебез тормышта үз урыныбызны таптык дип мин исәпләр инем. Тагын мәктәпкә бер зур теләк. Бу инде мәктәпте бетүчеләргә әзрәк үз аллылык бирһенене мәктәп. Чөнки мәктәпте беткән балалар албырга аптырап калмаһындар тием онда беткәс. Тамаша залы шыгырым тулы, күңелдәре тагыла тулырак. Мәктәпте тамамлаучылар бер-береннән озак елларга аерылышалар, һабакташтар онытылмай. 3нче ел инде укучылар үзләрен гимназистлар дип йөртә. Башкорт дәүләт университеты, медицина институты, аграр академия, педагогия институты менән төзелгән килешүләр буенча махсус класслар оештырылды. Медицина, математика, авыл хуҗалыгы фәннәре һәм тарих, әдәбият тәрән өйрәнелгән был классларда тамамлаучылар югары уку йортларына кабул итү имтихандарын уңышлы тапшырды. Тәрбия эшләренә яңа караш класстан тыш сараларды кызыклы йөкмәтке белән байытты.
Элегрәк укытучыларда, тәрбиячләрдә, мәктәптә күбрәк инде әзер материалдан файдалана торгайнык бит инде. Был әлбәттә бәлки укытучыларга ла, укучыларга ла иҗади эшләү өчен байтак кына зыян да килтергәндер дип әйтәһем килә инде. Шул әзер материалларны без күчереп алып, укучылардан ятлаттырып инде төрле саралар үткәрә торгайнык. Һуңгы вакыттарда без күбрәк халык педагогикаһына таянып, халык иҗадына таянып, үткәндәрде, эпостарды, мәкалә, әйтемдәрде һәм башкаларда файдаланып, үзебез иҗади эшләргә тырышабыз. Ата-сенәне алыста укып йөргән, күңеле хагыну менән тулы бала тәрбиясенең якты йөзенә, ягымлы һүзенә мохтаҗ. Гимназияла укучыларга күңел йылыһы биреп, озак еллар эшләгән, балаларның якын дусына әйләнгән тәрбияселәр, ашхана һәм ятак хезмәткәрләре бик күп. Күп ел эшләйм бит инде, 55 елдан бирле. 40 елда юбилей. Аллага шөкер, эшләнем, на совесть эшләрем, әйбәт эшләрем. Мәктәп-интернатты тамамлаусылар, өлкән укытучылар Мөкәррәмә Мәхмүд кызы Байгилзинаны, Алма Сәлман кызы Кулдәүләтованы, Гөлкәй Сәлман кызы Кужинаны, Людмила Александровна Важдаеваны, тәрбияселәр Фәнүзә Мәхмүд кызы Байрамголованы, Рәзинә Абдрахман кызы Хәсәнова, Шәһидә Нурый кызы Ардаширова һәм башкаларны хөрмәт белән искә ала. Быелгы уку елын Беренче Республика Башкорт гимназияһы яңа уй-хыялдар директоры Миңлегәрәй Нургали улы Өметбаев итәкчелегендә укытуның яңа концепцияһын эзләү, иҗади янулар белән башлана. Беренчедән был гимназия булгас, бүтә классларда гимназия класслары булырга тиеш. Безгә укучылар күп килә, шуның өчен прогимназия дигән һәм гимназия дигән концепцияны уйлап чыгардык. Бу концепцияның төп юнәлеше ошо мәктәптән үзебезнең халыктың патриотларын чыгару, алар югары уку йортларын укып беткәч, үзебезнең халыкка хезмәт итәргә тиештер. Икенчедән, безнең балалар сит илләргә лә сыгып белем алырга тиештер. Шуның өчен дә без теге бүтә халык стандарт белемен бирергә тиешбез укучыларга. Өченчедән, безнең тарих һәр вакытта гарәп илләре белән бәйләнгән, ислам һәм безнең элекке язма язу битендә араб каллиграфиясында булган. Шуның өчен без ошо гимназияла гарәп телен укытуды кертергә уйлайбыз. Гимназияның киләсәген мин шундайрак күз алдыма китерәм. Әгәр дә гимназияга яңа бина төзүһәк, без шунда кала башкорт балаларын алыр инек, дүйем шундай үзебезнең халык мәктәбе эшләр инек. Гимназияла укыту концепциясы булай тора. Бындай айрым институтларга әзерләү мин дөрес дип тапмайм. Без гимназияла дүйем, ныклы белем биреп чыгарсак, укучыларның теләгән инде институтка керүләре мөмкин. Буның өчен без инде государственный стандарт, белем бирү стандартын бирәбез дә, кем үзенең белемен кайбер фәндән тәрәнәйтергә теләй, аның өчен спецкурслар асып, һәрбер балага шул спецкурсларга йөрергә мөмкинчелек бирәсәкбез. Безнең укучылар үзебезнең халыктың үткән юлын белеп, үзенең гореф-гадәтләрен яхшы белеп киләсәктә безнең халыкта үндермәткә һәм аның киләсәге өчен көрәшүчеләр булып чыккалар ине дигән теләк бар. Ата-әсәләргә шундый теләк бар. Ата-әсәләргә алдагы көндә калган балаларыгызды ла безнең гимназияга биреп, югары культуралы, югары белемле белгечләр булып сыгарга тырышыгыз дигән шундый теләк бар. Анан бик белемле, тәрбияле илгә зур хезмәт күрсәтерлек кешеләр чыгуы мине хокландыра һәм горурландыра. Аннан алган вакытта фән өлкәһендәме фән кандидаттары, докторлар, профессорлар
Хәзерге көндә хатта академиктар сыгуы бұл біздің интернат мәктәп өсөн генә түгел, республика өсөн зур горурлык дип карыйм мин аны. Milli intelligensiya әзерләүдә зур өлеш индергән Беренче Республика Башкорт мәктәп-интернатының 50 еллыгы менән гимназия коллективын бөтә йөрәктән котлайым. Артабанда халкыбыз мәнфәгатендә иҗади уңыштар теләйем. Башкортстан Республикаһы президенты Муртаза Рахимов. Класс бүлмәләре шыгрым тулы. Йыелгандар безнең балалар. Был күздәрдән халкым киләсәге, халкым өметтәре багалар. Башкорт халкының 1000 еллык тарихында Беренче Республика Башкорт гимназияһы әлегә үзенең тәүге адымдарын атлай. Беренче интернат мәктәптең 50 еллык традицияларына таянып, гимназия мәдәният һәм мәгърифәт нуры яктырткан яңа юл башлар. Халкыбызның белемгә, дуслык, туганлыкка, уйдара бердәмлеккә, ата-бабалар аманатына тугры булырга, илеңә фидакар хезмәт итүгә булган бөтә ынтылышы, өмет хыялдары Беренче Республика Башкорт гимназия өсөн киләсәктә лә изге маяк булып калыр. Баласақ ялдарым, мәктәпкә йөргән юлдарым, яракка, абакка, таралдык достарым, яракка, абакка, таралдык достарым, калдыгыз баласақ ялдарым, назланып уянган таңдарым, дәрескә сакырган кыңгырау, күңелемдә яңгырай моңдарың. Дәрескә сакырган кыңгырау, күңелемдә яңгырай моңдарың. Иделле тугайлы яктарым, онытмам сәскәле юлдарым, һагындым мәктәбем, шугала агыла йырдарым, һагындым мәктәбем, шугала агыла йырдарым.